Qozonda uzuvchi BRICS davlatlari sammitining ikkinchi kuni tamomlanib keldi. Mana bu kadrlar onun tarixiy mezgillari, davlat boshliqlari Qozon Expoda fotoga tushdi. İSMS'siz TNV'nin yanlıqlar xizmeti o'z ishini turdan-tur efirda davom etdi. Biz bu otnada BRICS xabarlarini ertadan kechga qadar yoqtirtabız. Bugun onun ikkinchi kuni edi. Hozir bo'lajak temalar haqida. Саммитның ikkinchi kuni президентлар көмек фотоға түсі, Qozonni шатуларын айта, БРИКСның әһәмияты турында фикр алыша. БРИКС включает в себя единомышленников, суверенные страны, представляющие разные континенты, модели развития. Саммитның кеңейтілген һәм ике яклы очрашуларында бүген нинди тәкъдимнәр яңгырады? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Татарстанга дәрәҗәле кунаклар килүен дәвам итән. Qozonda тәүге тапкыр булучылар бар. Башкаланың кунакчыллыгы һәм чит ил вәкилләренең беренче тәэсирләре хакында. Интилә Хөсәйнова. Qozondagi BRICS саммитын яктыртучы журналистлар сәяси яңалыклар гына туплап калмый, милли кыйммәтләргә дә зур игътибар бирә. Сегодня я решил приехать в своем национальном костюме, потому что нужно не забывать свою идентичность. Чит ил журналистлары белән Илдар Сафиуллин да аралашып кайтты. Дөньяга танылган татар милли ризыгы. Я хочу есть чак-чак. Ни сәбәпле бу көннәрдә чәк-чәк шундый танылу алды? Бу хакта толырак Лиана Бәхтиева. Әлегенә килеп бирешкән мәгълүмат РИА Новости агентлыгы хәбәр итүенчә, Владимир Путин берничә минутлык Qozonda BRICS саммиты утырышлары уңышлы узды дип белдергән. Бу форумның икенче көненә беренче шундый нәтиҗә. Bu sözlərini il başlığı Qozon Expoda sammit qonaqları üçün uyuşturulğan tontanалы kişədə aytdı. Ул kişkə 8-lər tirəsində başlanıb getdi. Hər qonaqны rəis Rüstəm Minnixanov qarşı alıb zalğa zata. Birinçilərdən olub Xitay Xalq Respublikası rəisi Си Цзиньпин, Qozaqstan prezidenti Qasım-Жомарт Toqayev, Azərbaycan prezidenti İlham Aliyev, Tacikistan prezidenti İmamali Rahmon kildilər. Orkestr hər dövlətin milli kuylərini oynayır. İlham Şakirov ismindəki konsertlar zalında qonaqlarga Vladimir Putin müracaat etdi. Искренне рады приветствовать в Казани глав государств, членов БРИКС и лидеров стран, заинтересованных в сотрудничестве с нашим объединением. Сегодня успешно прошли заседания саммита БРИКС в узком и широком составах, которые были посвящены актуальным вопросам глобальной повестки дня, взаимодействию в политике и безопасности, экономике и гуманитарной сфере. Состоявшиеся обсуждения вновь продемонстрировали, что государства объединения разделяют универсальные ценности мира, справедливости и равенства, сообща работают во имя процветания и благополучия наших стран и народов. Biz ise BRICS sammitinin tüp vakıgasına köşəbiz. Bugün әлегә birleşmege kirgen devlet başlıklarının oturışı үтті. Başta az sastavta söyleştiler, sonundan kengaytilgan kengəşmege jıyıldılar. Çıkarılış başında көрсеткен kadrlar sammit tarixine kirip kalacak. Onda bir yola 9 il жетекçisi fotoğa düşe. Bugün dünya yanılıklarında Tataristan, Qozon sözleri яңгырый. Uchrashuv oxirida sammitning Qozon deklaratsiyasini qabul ettiler. Bu haqda to'liq Rüzel Şaripov. Qozon Expo qarşındагы әлемнәрнең төрлелегеннән күзләр комаша. Алар бүген Татарстанның дөнья вакыйгасы үзәгенә әверелүен тагын бер кат раслый. Экспода саммитның эшлекле программасы уза. Иртәдән үк бер-бер артлы дәүләт җитәкчеләренең машиналары килеп туктый. Бина эчендә президентларны журналистлар каршы ала. Һиндстаннан килгән Нарендра Моди сәламли. Кытайдан Си Цзиньпин узып барышлы сорауларына җавап бирә. Барысы да яхшы диде ул. Күрәсең, кәефе турында сорашалар. Кунакларны Россия президенты Владимир Путин күмәк фотога төшергә көтә. Бу саммитның күркәм гадәтенә үрелгән күренеш. 9 ил җитәкчесе төзелеп баскан. Уртада Владимир Путин, уң ягында Си Цзиньпин, сулда Нарендра Моди басып тора. Бу тарихи мизгелне йөзләгән фотоаппарат төшереп ала.
Оннары җитәкчеләр аз составта очрашулар өчен әзерләнгән залга уза. Түгәрәк өстәл янында 9 дәүләт башлыгы урын ала. Барысы да БРИКС составындагы дәүләтләр. Бразилия президенты гына киңәшмәдә онлайн катнаша. Ул атна башында авырып Казанга килмичә калды. Быел безнең ил БРИКСта рәислек итә. Шуңа утырышны Россия президенты алып барды. Иң элек дәүләтләр арасында багланышларны ныгыту хакында фикер алышалар. Берсе оешма эчендә финанс хезмәттәшлекне көчәйтү, икенчесе БРИКСка яңа илләрне алу. БРИКС включает в себя единомышленников, суверенные страны, представляющие разные континенты, модели развития, религии, самобытные цивилизации и культуры. Все наши государства выступают за равенство, добрососедство и взаимное уважение. Бүген БРИКС белән хезмәттәшлек итәргә 30дан артык ил теләк белдерә. Алар белән киңәйтелгән составтагы утырышта фикер алыштылар. Мы продолжаем работу в расширенном составе. БРИКС илләре G7 берлегенә керүче дәүләтләрнең икътисадын инде узып киткән. Соңгы 10 елда дөнья икътисадында өстәмә үсешнең 40%-ын нәкъ менә БРИКС дәүләтләре тәэмин итә. 2023 елда аларга җитештерү күләменең 37% туры килгән. Киләсе елга БРИКС илләре икътисады 3,8%-ка артыр дип фаразлыйлар. Күрсәткечләрне яхшыртыр өчен Владимир Путин яңа инвестиция платформасын булдырырга тәкъдим итте. Технология, сәүдә һәм финанслар тармагында эшне көчәйтергә кирәклеген белдерде. Нашим странам необходимо активизировать сотрудничество в таких областях, как технология, образование, эффективное освоение ресурсов, торговля и логистика, финансы и страхование, а также кратно нарастить объемы капиталовложений. Оннары сүзне БРИКСка кергән ил җитәкчеләре алды. Һәрберсе саммитның яхшы оештырылуын билгеләп, әһәмиятле мәсьәләләрне хәл итү турында фикерләрен җиткерде. Мин сезне саммит ачылышы белән котлыйм. Аны һәм безнең эшебезне югары дәрәҗәдә оештырган Владимир Путинга һәм Россиягә рәхмәтемне җиткерәм. Уртак тырышлыгыбыз белән бу саммит безгә хезмәттәшлекнең төгәл юнәлешләрен билгеләргә ярдәм итәр дип ышанам. This the 16th BRICS summit in this beautiful city of Kazan. Казан гаҗәеп шәһәр, ул мәдәни мирасның бай булуы белән аерылып тора. Саммитның монда уздырылуы бик мөһим, чөнки хәзер без БРИКС тарихының яңа өлешенә аяк басабыз. Ул киңәйтелгән составта эшли. Аңа әле кушылган илләр дә гореф-гадәтләрнең төрлеге белән мактана ала. 16वें ब्रिक्स समिट के शानदार आयोजन के लिए Мин бүген БРИКСка кушылган барлык дусларымны сәламлыйм. Хәзер БРИКС дөнья халкының 40%-ын һәм бөтен икътисадның 30%-ын алып тора. Соңгы 20 елда без күп үрләр яуладык. رؤسای محترم کشورهای عضو بریکس БРИКСның киңәюе һәм яңаша формалашуы дәүләтләргә бары тик көнбатыш илләренең теләк омтылышлары буенча гына яшәмәскә мөмкинлек бирә. БРИКС барлык тармакларда киңрәк хезмәттәшлек җәелдерү өчен юл ачты. Төрле ил вәкилләрен тыңлагач, Владимир Путин безнең фикерләр уртак дип әйтте һәм саммитның Казан декларациясын кабул итүгә күчтеләр. Анда утырышта яңгыраган теләк тәкъдимнәр, киләчәккә бурычлар билгеләнгән, документны хәзер Берләшкән Милләтләр оешмасына юлларга ниятлиләр. Хочу отметить, что мы планируем распространить ее в ООН как наш общий совместный документ. Рузель Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанга дәрәҗәле кунаклар бүген дә көне буе килде. Иртән башкалада Берләшкән Милләтләр оешмасы генераль секретаре Антонио Гутерришны каршы алсак, кичен Төркия президенты Рәҗәп Тайип Эрдоганны сәламләдек. Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Венесуэла, Вьетнам вәкилләре, җитәкчеләр килгән илләргә карап, дөнья картасында өйрәнергә була. Аэропорттагы мөхитне 3нче көн рәттән Инзилә Хөсәенова күзәтә. Казан аэропорты ягында таң беленеп килгән мизгелләр иртәдән үк биредә тормыш кайный. Медиа экранда Берләшкән Гарәп Әмирлекләре президенты Мөхәммәд бен Заид әл-Наһаянны сәламләгән фото. Полосада ул утырган самолет күренә. Анда куе сары төсләр белән гарәпчә язулар төшерелгән. Инглизчә Абу-Дабидан дөньяга дип язылган. Ил башлыгын мактаулы караул каршы алган. Рөстәм Миңнеханов кунакны "Әссәламу алейкум, туганым" дип сәламләде. Алар кочаклашып, кул биреп күрештеләр. Мөхәммәд бен Заид әл-Наһаян шәкшәк белән икмәктән авыз итте. Бу атнада аның Россиягә инде 2нче тапкыр килүе. Дүшәмбе ул Владимир Путин белән Мәскәүдә очрашкан иде. Әлеге дәүләт БРИКСка ел башында гына кушылды. Ул якын көнчыгыш һәм Форсы култыгы төбәгендә иң тиз үсештәге илләрнең берсе булып санала. Берләшмә составында булып сәүдә юнәлешен җәелдерергә һәм яңа сәүдә базарларына чыгарга планлаштыралар. Соңгы 3 елда товар әйләнеше 3 тапкырга арткан. Үзара инвестиция күләме $7 миллиард җитә.
Qozonga Birleşken Milletler Uyuşması General Sekretari Antonio Guterres kildi. Bu onun Qozonga tövge seferi. Onu Devlet Sovet Reisi Ferit Muhammadçın bilen şehir meri İlsur Metçin qarşıladılar. Qunaq ikmek bilen çek-çekni tutup qaradı. Кишетінлі башқалаға Венесуэла президенті Николас Мадуро самолет ұтшып отырды. Ил башлығы саммитқа хотыны Силия Флорес білен келген. ТАСС агентлігі хабар еткенше, оңа Владимир Путин исімінен чешек бәйлемі тапшырдылар. Қунақларны Татарстан премьер-министрі Алексей Песошин білен Венесуэланың тышқы эшләр министрі Иван Хил қаршылады. Николас Мадуро икмектен ауыз итті. Ол Россия һәм башқа ил башлыклары белән нефть өлкәсендәге яңа проектлар хакында фикер алышырга җыенам дип белдерде. Күнүзәге якынлашканда Паласада Вьетнам Социалистик Республикасы премьер-министры Фам Мин Тин утырган ышкыч күренде. Аңа төн буйык чәчкәсе сурәтләнгән. Ул илнең милли символы булып тора. Каршы алучыларны ил башлыгы кул булгап сәламләде. Кызыл келәмдә аны Алексей Песошин каршылый. Кунак икмәк белән чәк-чәкне тәмләп карады. Соңыннан аны Вьетнам флагы белән бизәлгән машинада шәһәргә озаттылар. Türkiye Cumhuriyeti дип язылган ышкычта президент Рәҗәп Таyyip Эрдоган килеп җитте. Кунак Казанга хатыны Әминә Эрдоган белән бергә килгән. Рөстәм Миңнеханов аларны хуш килдегез дип каршы алды һәм Әминә ханыма чәчәк бәйләме тапшырды. Кунаклар бүгеннәрдә барысының да телендә булган чәк-чәкне үз итте. Инзилә Хөсәйнова, Яңа Гасыр каналы. Бахрейнның тышкы эшләр министры Абдуллатиф бин Рашид әл-Заяни кичен генә килеп җитте. Аны аэропортта Фәрит Мөхәммәтшин каршы алды. Аннан соң Дәүләт Советы рәисе Сугуд Гарәбстанының тышкы эшләр министры Фейсал бен Фәрхан әл-Саудны сәламләде. Ул үзләренең милли киемнәреннән килгән. Казан аэропорты 3нче тәүлеген бер туктаусыз хезмәт күрсәтә. Бүген килүче кунаклар исемлеге БДБ илләре җитәкчеләре белән тулланды. Аларның кайберләре алдан ук БРИКС саммитына кушылырга теләк белдергән иде. Аэропортка Азербайҗан әлеме сурәтләнгән Баку дип язылган самолет төшеп утыра. Аңарда президент Илһам Алиев килде. Кунакны республика рәисе кочак җәеп каршылый. Рөстәм Миңнеханов быел Бакуга март аенда сәфәр кылган иде. Әлеге ил БРИКСка кушылырга җыена. Беларусь самолетының буеннан-буена ил флагы сурәтләнгән герб рәсеме төшерелгән. Президент Александр Лукашенконы Рөстәм Миңнеханов кул биреп кочаклап каршылады. Татарларга хас кунакчылык белән икмәк һәм чәк-чәк тәкъдим иттеләр. Я это знаю, что ты меня угощаешь тем, что мне есть нельзя. Ты худенький, а мне говорят... Беларусь Республикасы Татарстанның иң алдынгы чит ил партнерларының берсе. Алар БРИКСка кушылырга узган ел теләк белдергән иде. Таҗикстан Республикасы гербы һәм флагы сурәтләнгән ычкычта ил президенты Имомали Рахмонов килде. Аны республикага Владимир Путин БРИКС плюс форматындагы утырышларда катнашу өчен чакырган иде. Ил башлыгын Алексей Песошин белән Илсур Метшин каршылый. Кунак килгәндә көндә аяза. Солнце привезли в Казани, в Россию. Үзбәкстан президенты Шәүкәт Мирзиёевны Рөстәм Миңнеханов шәхсән каршы алды. Кунак танылган дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе. Республика рәисе быелның июнендә эш сәфәре белән Үзбәкстанга барган иде. Узган ел ике арада товар әйләнеше 27%-ка артып, $370 миллион тәшкил иткән. Ил башлыгын бу көннәрдә дөнья күләм танылу алган чәк-чәк белән сыйладылар. Чәк-чәк. Чәк-чәк бездә бар. Сездә дә бар? Бар. Түркменстан президенты Сердар Мирдимөхәмәтов килеп җиткәндә Казанда яңгыр ява башлады. Шуңа күрә ярдәмчеләре кул чатырны ачты. Аларга да татлы нигъмәтләр тәкъдим иттеләр. Татарстан белән Түркменстан арасында узган ел товар әйләнеше 13%-ка арткан. Хәзер ул $52 миллион тәшкил итә. Рөстәм Миңнеханов Ашхабадка 2 атналык Россия делегациясе составында барган иде. Владимир Путин ул вакытта Сердар Мирдимөхәмәтовны Казанга чакырды. Кыргызстан башлыгын Рөстәм Миңнеханов кочаклап сәламли. Садыр Җапаров үзен каршылаучы һәркемгә кул биреп күреште. Ул безгә быел кышын киләчәк уеннары вакытында килгән иде. Шулай ук бүген аэропортта Казакстан президенты Касым-Жомарт Токаевны каршы алдылар. Гөлназ Гыниятова, Инзилә Хөсәйнова, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов БРИКС саммиты вакыйгаларын социаль челтәргә урнаштырган. Шул рәвешле ул әлеге зур вакыйгага үз язылучыларының игътибарын җәлеп итә. Кичке сәгатьләрдә Татарстан рәисе Казан аэропортыннан фотосурәтләр куйган. Дәвам итәбез дип яза ул. Фотоларда Казанга килгән илләрнең лидерлары, берсендә Рөстәм Миңнеханов Берләшкән Гарәп Әмирлекләре президенты Мөхәммәд бен Заид Нахаянга икмәк һәм төз тәкъдим итә. Азербайҗан лидеры Илһам Алиев икмәкне авыз итә. Саммиттагы дустана мөхитне чагылдыручы тагын бер фото
ул Татарстан рәисе белән Беларусь президенты Александр Лукашенконың елмайып төшкән сүрәтләре. Икенче бер фотода Кыргызстан башлыгы Садыр Жаппаров кызыксынып чәк-чәкне тотып карый. Бу фотода безнең республика рәисе Түркменстан президенты Сердар Бердимөхәммәдовны сәламлый. Чираттагы сүрәттә хәләл җефете белән Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоганның килгән вакыты. Рәиснең социаль шилтәргә урнаштырган фотолар сериясын Үзбәкстан президенты Шавкат Мирзиёевның сүрәте тәмамлый. Владимир Путинның Казанда эш программасы тыгыз, утырышлардан соң кичке якта ул берничә очрашу үткәрде. Иран, Төркия, Венесуэла президентлары белән күрешеп сөйләште. Уртак проектлар борчыган мәсьәләләрне барладылар. Масуд Пазишкиянның Иран президенты вазифасында Россиягә беренче мәртәбә килүе. Бу символик мәгънәгә ия диде Владимир Путин. Иран 2024-тә БРИКСның тулы хокуклы әгъзасы булды. Россия аңа бу юнәлештә һәр яклап теләктәшлек күрсәтә. Халыкара мәйданда уртак эшчәнлек алып бару өчен өстәмә мөмкинлек ачылды, ди президент. В числе приоритетов реализации таких крупных совместных инициатив, как развитие иранской железнодорожной инфраструктуры в рамках продвижения масштабного проекта международного транспортного коридора Север-Юг, строительство второго и третьего энергоблоков Бушер и, конечно, расширению экономических связей способствует подписанное в конце 2023 года соглашение о свободной торговле между Ираном и Евразийским экономическим союзом. Мәдәни гуманитар хезмәттәшлектә үсә. Узган елның августыннан туристлар төркеме өчен визасыз режим кертү ике арада туризмны 50% арттырган. Это в интересах обоих государств, чтобы вместе идти вперед. Наш дорогой сосед, Россия, великая страна. Нам нужно продолжать конструктивное взаимодействие в рамках БРИКС. Конечно, при вашей поддержке. Мы присоединились и к Евразес, и к ШОС, и к БРИКС, за что мы вам признательны, господин президент. Я думаю, что все те санкции, которые ведут США против нас и вас, мы вместе сможем нейтрализовать. Рәҗәп Таyyip Эрдоган белән Владимир Путинның быел икенче тапкыр очрашуы. Иң башта президент Анкарадагы теракт белән бәйле кайгы уртаклашты. БРИКС плюс форматында быелгы очрашуда катнашып, Төркиянең берләшмә белән тыгыз элемтә урнаштыру теләген хуплады. Очрашуда Россия делегациясе составында республика рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Российско-турецкие отношения носят добрососедский, конструктивный характер, основываются на многолетнем опыте партнерского взаимодействия в самых разных областях. Мы с вами поддерживаем регулярный диалог по актуальным вопросам двусторонней и международной повестки дня. Узган ел ике арада товар әйләнеше 55 миллиард доллардан арткан, быел үсеш 6%. Россия компанияләре Төркиянең металлургия, автомобиль төзелешендә проектларын тормышка ашыра, Төркия бизнесы бездә уңышлы эшли. Инвестиция проектларының күбесе нәкъ менә Татарстанда тормышка ашырыла. Төркиядә халыкара газ хабы булдырырга әзерләнәләр, тагын бер зур проект Аккую атом электр станциясын төзү. Әлбәттә, туризм буенча саннар рекордлы кала. Господин президент, продолжаются усилия для устранения проблем в банковских операциях между нашими странами. В этом плане продолжаются усилия между нашим Министерством казначейства и финансов, а также между нашими центробанками. Продолжает в этом плане работать механизм. Между нашими торговыми министрами также началась работа в этом направлении. Николас Мадуро белән Владимир Путин соңгы 5 елга беренче тапкыр күрешә. Фикер алышу өчен сүзләр күп җыелган. Россия һәм Венесуэла арасындагы мөнәсәбәтләр ныгый дип белдерде Владимир Путин. Ике арада сәүдә күләме арта, энергетика, фармацевтика, транспорт өлкәсендә уртак проектлар гамәлдә. Туры һава юлы бар. Бу туризм, мәдәни, гуманитар элемтәләрне ныгыту өчен кулай. Россия и Венесуэла вместе стремятся к формированию нового, более справедливого миропорядка, базирующегося на верховенстве права, недопустимости использования неоколониальных подходов, вмешательства во внутренние дела государств, политического и финансового давления, односторонних принудительных мер. Ценим, что Венесуэла разделяет наши оценки текущей международной ситуации, последовательно оказывает поддержку в условиях развернутой против нашей страны гибридной войны и кампании русофобии. Мы применяем принципы БРИКС, потому что это и наше убеждение. Глобальный юг может существовать только с правом на будущее, правом на свободу и справедливость. Также мы следим за борьбой, которую ведет Россия против нацизма и фашизма. Мы восхищаемся победами, которых вы смогли достичь для российского народа на всех фронтах.
рамках глобальной борьбы – экономическом, научном, культурном, военном, политическом и дипломатическом. Ил президентінің шетел коллегалары белән очрашулары иртәгәдә дәвам итәчәк, ким дигәндә 7 җитәкче белән аралашырлар дип планлаштырыла. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Рөстәм Миңнеханов Әзербайжан президенты Илхам Алиев белән очрашты. Ике республика арасында инде күптәннән тыгыз элемтәләр урнашкан. Бу мөнәсәбәтләргә Минтимир Шәймиев белән Гейдар Алиев нигез сала дип билгеләп үтте Татарстан рәисе. Узган ел ике арада товар әйләнеше $2 миллион җиткән. БРИКСның Казанда узуы Россия җитәкчелегенең Татарстанга булган зур ышанычын күрсәтә ди Әзербайжан президенты. Очрашу ахырында Рөстәм Миңнеханов Илхам Алиевка дуслык орденын тапшырды. Бүгін Казанда бүтін дүнияда билгеле Кытай фәлсәфәчесе Конфуцийга һәйкәл ачтылар. Ул Казан Федераль университетының китапханәсе каршында урнашкан тантанада БРИКС саммитында катнашучы Кытай делегатлары килгән. Сынны таштан ясаганнар, биеклеге 2,5 метр. Конфуций Кытай халкының милли костюмыннан сурәтләнгән. Һәйкәлне Кытай белән Россия арасындагы дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 75 ел тулу уңайыннан һәм БРИКС саммитына багышлап оештырганнар. Конфуцийның образы зирәклек һәм белем алуга омтылышны гәүдәләндерә. КФУда 10 елдан артык Кытай телен өйрәнәләре бу илдән килеп 2000-нән артык студент белем ала. Кытай журналистлары Казанның үзендә үк БРИКС саммиты яңалыкларына багышланган газета бастырган 5 минут сайын диярлек Татарстан башкаласыннан чит илләр белән турдан-туры эфирлар оештырыла. Казан Экспо үзәгендә 2000 матбугат әһеле эшли. Алар 59 дәүләттән. Журналистлар бүген бөтен дөньяга нинди хәбәрләр таратты? Бу хакта алар эшен күзәткән Илдар Сафиуллин репортажында. Менә күргәнебезчә, чит илдән килгән хезмәттәшләребез дә минут сайын туры эфирларга чыгып, үз тамашачыларына иң яңа мәгълүматны җиткерәләр. Инде операторлар матуррак кадрларны эзли. Кыскасы монда һәркемгә эш җитәрлек. Hindistanның үзәк телевидениесендә эшләүче Дайра Махешвари Казанда беренче тапкыр сәгать сайын туры эфирга чыга интервьюлар яздыра. Монда эшләү өчен бөтен шартлар бар ди ул. Әлбәттә, без иң беренче чиратта үзебезнең ил җитәкчелеге эшчәнлегенә зур игътибар бирәбез. БРИКСның әһәмияте турында да материаллар эшлибез. Биредә журналистларның иң өлгерләре җыелган. Менә күргәнебезчә, Кытайдан килгән хезмәттәшләребез БРИКС саммитына багышланган махсус гәҗитне нәшер иткән. Аның беренче битендә ике дәүләт башлыгының очрашуы турында зур мәкалә язып чыкканнар. Матбугат үзәгендә эшләүче журналистлар милли үзенчәлекләргә игътибар бирә. Россия сегодня каналы журналисты Зөһрә Ишмөхәммәтова БРИКС дип язылган яулык күрсәтеп стендап яздыра. Я записывала стендап для наших. Безнең тамашачылар өчен шуны тотып стендап яздырдым. Әлеге яулык махсус БРИКСның Россия рәислегендә узуына багышлап тегелгән. Безнең рәислек күппәйләрлыкны ныгыту шигарен күздә тота. Яулыкта да милли киемнәрдән 10 кыз сурәтләнгән. Алар БРИКСның 10 илен аңлата. Үзәктә рус шибәре. Hindistan делегациясе вәкиле Роман Ядав БРИКС саммитына дип милли киемнән килгән. Аның төсе дә, бизәкләре дә эшлекле очрашуларга туры килә. Сегодня я решил приехать в своем национальном костюме, потому что... Мондый халыкара чарага милли киемнән килергә уйладым. Ул бит безнең мәдәни байлыгыбыз. Аны башкалар да күрсен, кызыксынсыннар. Мин 5 ел элек Россиягә күчендем. Русча өйрәндем, хинт телен дә онытмадым. Хезмәттәшебез Болгар радиосы журналисты Камиля Шаһавиева колфак киеп килгән. Аның бизәкләрендә татар халкының мәдәни мирасы чагыла. Бу горурлык ди. Ул сәгать сайын эфирга чыгып яңалыклар җиткерә. Казан Экспода барлык журналистлар, килгән кунаклар, делегацияләр милли киемнәрдән йөри. Мин дә алардан калышмаска уйладым. Татар хатын-кызларының милли бизәге булган колфак киеп килдем әле. Матбугат үзәгендә тиз арада төгәл мәгълүмат туплау белән бер рәттән журналист һөнәрендәге әхлак кагыйдәләрен дә истә тора кирәк. Менә күргәнебезчә, шушы урында гына 10-гә якын камера туры эфирда эшләй. Алар алдында алып баручылар мәгълүмат җиткерәләр. Ә инде ялгыш бер адым ясап, камера алдына керәсең икән, андагы сүрәтне бузырга мөмкинсең. Казан Эксподагы матбугат үзәгенә 59 илдән 2000-гә якын журналист җыелган. Алар монда иртәнге 8-дән кичке 10-га кадәр эшләй. Иртәгә журналистлар өчен бик әһәмиятле вакыйга Россия президентының матбугат конференциясе көтелә. Анда БРИКС саммитына йомгак ясалачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада бүтән дөньяның игътибарын БРИКС саммитында яңгыраган фикерләр генә түгел, Татарстанның искиткеч кунакчыллыгы да җәлеп итә.
Очкычтан чыгуга ил башлыкларын иң беренче эш итеп Татарстанның милли сые чәк-чәк белән сыйлыйлар һәм бу хакта дөньяның барлык матбугат хезмәтләре язып чыкты. БРИКС саммиты кунаклары өчен 65 порция чәк-чәк әзерләнгән, аларның гомуми авырлыгы 130 килограмм. Татар милли ризыгының җир шары буйлап танылуы турында Лена Бәхтиева. Бу көннәрдә чәк-чәк бөтен дөньяга танылды. Очкычтан төшү белән БРИКС саммитына килгән кунакларны нәкъ шушы татлы ризык белән сыйлыйлар. Аның турында бөтен мәгълүмат агентлыклары яза. Біз Казанның Бауман урамына чыгып килгән кунаклардан милли чәк-чәгебез турында сорашырга булдык. Керек ему чәк-чәк. Я хочу есть чәк-чәк. Чәк-чәк чыннан да бик тәмле. Бу минем Россиядәге иң яраткан татлы ризыгым. Казанга килгәч, гел күпләп сатып алам. Туганнарыма күчтән әшибитеп алып кайтам. Quisiera probar чак-чак. Чәк-чәк бик үзенчәлекле ризык. Безнең илдә аңа охшаган нигъмәт юк. Интернеттан хәтта рецептын таптым. Игә кайткач пешереп карарга телим. Мин инде 8 ел Мәскәүдә яшим, әмма анда чәк-чәкне бик сирәк очратып була. Татарстанга килгәч, ашханәләрдә гел бу ризыкны сатып алам. Бик тәмле. Кытай туганнарыбыз бар. Шул туганнар безгә былтыр Казанга килделәр. Бер катына исем китте нәрсәгә. Кытай чәк-чәк алып килделәр. Ул безнекеннән аерылып тора. Ул шундый коричневый консистенция, хамырда безнеке шикелле түгел. И балурына анда сироп кашаган. Сатучылар да бу көннәрдә чәк-чәк сораучылар артты ди. Чит ил кунаклары аның тәмен татып карарга тели. Часто бывают такие мероприятия крупные. Казанда халыкара вакыйгалар барганда безнең кибетләрдә кеше гел күп була. Алар беренче чиратта чәк-чәк бармы дип кызыксына. Аны татып карыйлар, туганнарына күчтәнәчкә дип татлы ризыгыбызны тортмалары белән сатып алалар. Бу саммитның беренче көне Рөстәм Миңнеханов ил президентларын милли татлы ризыгыбыз белән каршы ала. РЕН-ТВ каналына биргән интервьюсында Татарстан рәисе чәк-чәккә карата фикерләрен әйткән. Когда люди пробуют, он же вкусный. Они не ожидают, что он такой-то вкусный, поэтому реакция хорошая, позитивная. А у нас Кытай президенты Си Цзиньпиннең шул сүзләреннән соң бөтен кеше бу үзенчәлекле тәм-томны эзли башлады. Тиз арада ул онлайн кибетләрдә сатуга чыкты. Шушы көннәрдә Казан Экспо күргәзмәләр залында эшләүче Кытай журналистлары безгә аларның чәк-чәге турында тулырак сөйләде. Без бу ризыкны шицимы дип атыйбыз. Ул чыннан да чәк-чәккә охшаган, аеруча Кытайның көньягында пешерергә яраталар. Татар чәк-чәге аннан баллырак, әмма шицимы йомшаграк. Кытайда шацимының берничә төре бар. Гуандун шәһәрендә пешерелә торганы татар чәк-чәгенә охшаган. Татарстанда баллы ризыклар үзенчәлекле һәм тәмле. Үзбәкстан президенты Шәвкәт Мирзияев аларда да чәк-чәкнең барлыгын әйтте. Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоган исә аның нәрсәдән әзерләнүе белән кызыксынды. Чәк-чәк бу атнада бөтен дөньяның игътибарын җәлеп итте. Хәтта нейрошелтәр дә бу шаукымга кушылып, сүрәтләр ясаган. Чәк-чәкне Татарстанның татлы бренды дип атарга мөмкин. Лена Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый хәбәрләр иде. Яңалыклар хезмәте БРИКС вакыйгаларын күзәтүне дәвам итә. Безнең махсус чыгарылышларны карап барабыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин айратышабыз. Киләсе тәүлектә республика төньяк циклон йонтысында калачак. Хәзер тулырак. Данил Мастер күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерә. Октябрь аенда гына кухня гарнитурына заказ биргәндә йудыргыч, ә шкафка шалбар өлгеше бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2-167-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Орша, Яшелүзән һәм Балташ районнарында болытлы, яңгыр явачак. Температура көндез 7-8, төнлә 4-5 градус жылы. Буа, Тәтеш һәм Апаста болытлы, явым-төшем. Көндез 7-9, төнлә 4-5 градус жылы. Чистай Мамадыш һәм Яңа Шишмәдә болытлы, яңгыр фаразлана. Көндез 8, төнлә 4-5 градус жылы. Яршаллы, Менделеевск һәм Сарманда болытлы, яңгырлы көн. Температура көндез 7, төнлә 5 градус жылы. Әлмәт, Ознакай, Урыссуда болытлы, көндез 7-8, төнлә 4-5 градус. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә яңгырлы һәм болытлы көн көтелә.
Зүйеде күндіз 8, түнлі 5 градус жылы. Бұлытлы, яуым-шым күтілі. Бұлғарда күндіз 9 градус, түнлі 5 градусқа яқын. Бұлытлы, яңғыр вағда етілі. Алабұғада температура күндіз 8 градус, бұлытлы болашақ, яңғыр яуашақ, түнлі 5 градус жылы. Қазанда бұлытлы, яуым-шым фаразлана. Күндіз 8, түнлі 5 градус жылы. Атмосфера басымы нормадан біраз түбәнірек. Ол түрікіміш бағанасының 748 мм тәшкіл етешек. Жел күн батыштан секундына 5 метр ярым тезлікті. Дымлылық 82%. Жерінің магнит қырытыныш. Әліге шулар. Бізнің білән бұлығыз.